Үзләренең балалары үсеп чыгып киткәч, Алабуганның балалар йортыннан моннан 8 ел элек 3 бертуганны алып кайталар. 8 яшьлек Вика, 7 яшьлек Дима, 4 яшьлек Янаны күргәч тә, бу балаларны үзебезгә тизрәк алып кайтасы, башларыннан сыйпап, кочагыма кысып сөясе килде ди Рушания апа. Алып кайткан вакытта, тәрбиягә алган вакытта хәрефтә таный белмиләр иде. Чөнки аларны вакытында укырга көтүче булмаган. Хәзер Аллага шөкер, менә улы кызы отличница булды, малай 4-5 укый. Бәләкәйнең дә укуы зарланырлык түгел. 8 лет назад мы попали в эту семью. Мне нравится уж. Я люблю своих родителей. Бу сабыйлар әниләре исән булып та ятимлеккә дучар булган. Бу балалар өчен бәхет, әти-әниле йорт, ризык тулы табын. Укуда да, спорт өлкәсендә дә яулаган уңышлары бихисап. Калимуллиннарның өендәге матур картиналар, төрле кул эшләрен күреп, буларны чынлап та балалар үз куллары белән ясадымы икән дип тә уйлап куясың. Эксклюзив сувенирлар, каләмләр тартмасы, салфеткалар өчен подставка, табигый матурлыгын югалтмыйча дизайнер идеялар белән баетылган агач паннолар, бантлы шкатулкалар, фоамираннан ясалган чәчәкләр, буяу белән эшләнгән картиналар, нәрсәләр генә юк монда. Алар миңа үз балаларым кебек якын, бөтен эшне бергәләшеп, бердәмләшеп эшлибез. Кул эшенә оста, шундый матур итеп кул эшләре, чәчәкләр ясыйк, олысы, бигрәк тә оста олысы. Укулары да зарланырлык түгел, 4-5 укыйлар, Аллага шөкер. Балалар сүзгә саран булса да, аларның күзләрендә язмыш сынаулары аша табылган әниләренә хөрмәт тә, ярату да, рәхмәт тә яши. Үксез балаларга мондый тату гаиләләргә эләгү лотереяга, машина атуга тең бәхеттер мөгаен. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.